Син һаман кәнәфиңдә утырасың. Хәзер үк торып бас һәм безнең белән бергә хәрәкәтлән. Сәлам дуслар, эфирда уймак тапшыру һәм без башлыйбыз. Һәм бүгенге тапшыруыбызның катнашучылары булачак. Катнашучылар. Кайда индалар? Катнашучылар, бирегә килегез. Менә алар килеп тә җиттеләр. Ничек сезнең кәефләрегез? Әфәриннәр. Әйдәгез сезнең белән танышып китәбез. Сезнең командагызның исеме ничек? Көш! Ох, сезнең көшегез хәтта ишетелеп тә тора. Әфәриннәр. Ә менә көндәш команданың исеме ничек икән? Энҗе бөртекләре. Ә ни өчен энҗе бөртекләре? Без энҗе бөртекләре, милли татар дөньясының кирәкле бизәкләре. Шундай матур итеп үзләре белән таныштырдылар. Ә менә көндәш команда ничек әйтерләр икән? Ни өчен сезнең исемегез Көч? 1, 2, 3. Бездә бөтен көч! Тапшыруыбызны шундай матур итеп көч белән башлап та җибәрдек. Шундай ук тапшыруыбыз матур булып калыр дип ышанып калам. Һәм шулай итеп 1-2 белән башлыйбыз. Киттек! Мин Хабибуллин Вильдан, миңа 12 яшь. Мин 20-нче гимназиядә укыйм. Йөзү белән шөгыльләнәм. Буш вакытта гитарда һәм курайда уйныйм. Минем исемем Сагдиева Язилә. Мин 20-нче гимназиядә укыйм. Миңа 12 яшь. Күбесенчә мин бию белән шөгыльләнәм. Буш вакытларында дзюдо белән. Мин Шайхуллина Камилә. Миңа 12 яшь. Кыш көне мин чаңгыда йөрергә яратам, ә җәй көне биергә. Мин Бикниев Марсель, миңа 12 яшь. Мин курайда да уйныйм, бокска да йөрим. Буш вакытта апа белән җырлыйм. Минем исемем Давлетова Рената, миңа 12 яшь. Мин бию белән шөгыльләнәм, буш вакытта театрга йөрим. Мин Хайбон Финас, миңа 11 яшь. Мин футбол белән шөгыльләнәм, буш вакытта баянда да уйныйм. Һәм ниһаять беренче тур һәм беренче бирем. Ничек уйлыйсыз? Әлеге уенда кем җиңәчәк икән? Минем уйлавымча, юк, әйтмим, әйдәгез әле үзләреннән сорый, кем җиңәр икән. Мин хәзер сезгә микрофонны куям һәм үзегезнең командагызның исемен әйтерсез, ярыймы? Хәзерме? Киттек, тикшереп карыйк, кем җиңәр икән. Көч! Энҗе бөртекләре! Көч! Ох, белмим, кем җиңәр икән, ләкин менә тавышларыгыздан бөтенегез дә җиңәр төшсез. Әлеге турда катнашу өчен сезгә командадан бер кешене сайлап алырга кирәк. Мин сезгә әз генә вакыт бирәм, әйдәгез гапрашып алыгыз әле. Менә безнең энҗе бөртекләре әзердә, беренче булып сайлап та куйдылар. Көч командасы булды әзер. Кемне сайладыгыз командадан? Язиләне. Нигә Язиләне сайладыгыз әле? Чөнки ул бер кыз һәм бу матур. Ә менә көндәш команда кемне сайлады? Камиләне. Кызлар, күрәсезме, нәрсә бу безнең? Кояш. Әйе, бу безнең кояш. Без хәзер сезнең белән шушы кояш эчендә уйнаячакбыз. Ягъни, башта бер команда уйный, аннары икенче команда. Кем икәнен без соңрак билгеләрбез. Аңа кадәр сезгә кагыйдәләрне аңлатып китәм. Мәсәлән, без Язиләнең күзләрен бәйлибез. Һәм шул вакытта көндәш команданың кешеләре безнең кояш эченә керә. Һәм мин вакытны кушам. Язилә әз генә вакыт эчендә көндәш команданың кешеләрен тотарга тиеш. Һәм мин ул уйнап бетергәч, ике кешене тоткачтан вакытны сүндерәм. Кайсы команданың вакыты әзрәк була, шуның кесәсендә җиңү булачак. Кагыйдәләр аңлашылдымы? Аңлашылды. Җайлымы, нәрсә авыр булыр дип уйлыйсың? Тоту. Тоту авыр булыр. Чөнки күрмисең инде шулай бит. Әмма аңа хәтләйдәгез билгеләп куйык, кем беренче булып башлаячак. Әлбәттә, инде бу уенда безгә хәзер ярдәм итәчәк таш, кагаз, кайчы. Таш, кагаз, кайчы. Һәм менә шулай итеп безнең Камилә без беренче булып башлаячак. Ничә бармак күрсәтәм? Белмисең, димәк, ул чынлап та күрми икән. Ярый, Камилә, монда кил. 1, 2, 3 киттек, вакытны куштым. Чыгарга ярамый. Аха, берсен тотты. Афәрин, чык, кырыйга уен дәвам итә. Вакытың синең бара, Камилә. Тизрәк тотарга тырыш. Камилә! Камилә! Әгәр дә син кырыйга чыгасың икән, алып куям сине дә кырыйга. Аха. Карагыз әле. Хәм әз генә калды тотарга. Әйдә. Арта. Бу энҗе бөртекләре ничек кенә алдала бирде. Әйдә. Вакыт бара, Камилә, тизрәк тотарга кирәк сиңа. Әйдә. Һәм менә шулай булды. Син тиеп киттең, вакытны туктатам. Камилә, әйдә, күзләреңне салсаң да була. Афәрин. Саласыңмы? Булды, әйе.
Sening vaqting kuch komandasining vaqti 1 minutda 21 sekund. Adag'iz hozir qoriq Yazila haligi birimni nishib o'tab chiqar. Yazila hazırmı? Әйе. Hazır bo'lsang 1 2 3 ketdik. Bizning shiqtin, qiriga shiqtin, o'yindan ortqa aytib turaman, agar siz aylanadan chiqasiz ekan o'yinni to'xtatam. Borasida bizning ko'rganingizcha durust etib o'ynaymiz. Yordam etingіз. Orta. Sonda. Orta. Yordam etingіз. Аңда. Ham shulay turib vaqtni to'xtatam. Bo'ldi. Yazila Farin bo'ldi. Barisi 29 sekundda bizning oltin burtiklari kuch komandasini tezlikda tutib oldilar. Ammo lekin bizga yordam etdi qo'y bir komandalarning qoidalarini buzulari. So'raygali. Nechik sen shulay aylananing qirina chiqding? Men ko'rmadim. Ko'rmishga qoldi shulay chiqding endi. O'yin shul xatli shinapda qiziq, shunga ko'ra bizning hatto o'yinchilarimiz ko'rmaydi qolalar nechik alarning shulay aylana qirina chiqqan. Mana kelasi turda qaysi komanda jingir bek tezdan bir. Aliga bizning 1-0 ketdik. Komandalar mana ikkinchi turg'ada kelib yetdik. Mana sizdan so'raysim keladi. Sizga eng o'xshagan bayram nima yo'l? Яңа. Sabantoy. Qarag'zali, menga da Sabantoy ko'proq o'xshaydi. Ammo Sabantoyning qaysi o'yinlari sizga ko'proq o'xshaydi? Миңа баганага менү. Миңа капчыклар белән сугышу. Миңа да капчыклар белән сугышу. Ammo көндәш командаға нинди o'yinlar o'xshaydi? Миңа көрәшү. Кашык белән йөгерү. Миңа да көрәшү бик ошый. Көрәшүчеләр бездә монда капчык белән сугышучылар. Менә миңа күбрәк кашык белән йөгерү ошый һәм әлеге безнең уеныбыз да кашык белән бәйле булачак. Сезгә әлеге турда катнашу өчен бер кешене сайлап алырга кирәк. Сезгә вакыт бирәмен. Гәпләшеп, сөйләшеп алсагыз була. Командаларыбыз инде әзер. Энҗе бөртекләре кемне сайладыгыз? Ринас, нигә сине сайладылар әле? Чөнки мин йөгергә яратам. Син йөгергә яратасыз, шуның өчен. Менә көндәш команда кемне сайлады икән? Илданны. Ишен Илданны сайладыгыз әле сез? Чөнки ул бер малай Һәм ул иң көчле, иң уңган. Аха, ярый яхшы, менә карарбыз әле. Әйдә, Ринас, Илдан киттек. Минем арта, мин сезгә хәзер уенның кагыйдәләрен аңлатып китәчәкмен. Сезнең максатыгыз хәзер 3 минут эчендә үзегезнең савытларыгызга күбрәк итеп су тутырырга. Әлбәттә, сезгә монда ярдәм итәчәк кашыкларыгыз. Сез йөгереп барасыз, кашыкларны аласыз, килеп савыттан су аласыз һәм үзегезнең савытыгызга суны күбрәк итеп тутырырга тиеш булачаксыз. Кагыйдәләр аңлашылдымы? Сорауларыгыз юкмы? Сораулар юк. Вакытны кушам, 1-2 киттек. Мин башкалар янына барып, вакытны карап торамын. Vildan akıllı, Vildan yılmaz, Vildan ulaşlar, Vildan akıllı, Vildan inkişler, Vildan ulaşlar, Vildan akıllı, Vildan ulaşlar, Vildan ulaşlar. Dostum, син кем өчен җан атасың? Менә безнең катнашучыларыбыз Вирдан һәм Ринас дип кычкырып торалар, ләкин туктадылар. Ни өчен алҗатлар? Ахрысы менә катнашучыларыбыз бер дә алҗамаган, һаман бер-берсе артыннан тиз генә суны ташлыйлар. Ринас, әфәрин, Ринас, Бер минут эчеп тә китте, шулай бик тиз генә. Ринас, әфәрин, Ринас, әфәрин, Ринас, әфәрин. Ринас иң көчле, Ринас иң көчле, Ринас иң көчле, Ринас. Кемдер Ринас иң көчле ди, кемдер уңышлар тели, ә безнең вакытыбыз туктап тормыйча һаман алга бара. Кем ничек уйлыйсың, кем җиңәчәк әле уенда? Ринас, әлбәттә, нигә мин сорап тордым инде. Vildan. Безнең су түгелде, ләкин егетләр вакыт бара, 1 минут вакыт тизрәк тутырырга тырышыгыз. Кайбер вакытта шундый көтелмәгән хәлләр дә килеп чыга, ләкин тукталмыйбыз. Безнең савытыбыз төшеп китә. Ләкин егетләр бер дә туктап тормый, чөнки вакыт бара. 25 секунд кала, кем
ko'proq to'tira shu jing'ichida to'bolashib yigitlar o'ynaymiz. Lekindash komandalar bir-birsini soatlarini yurishlatishib jibara alla nishik og'na bitirib bo'lmay ham bizning 4 sekund vaqt qolib bor yigitlar tezroq. Ham shunday terapizning vaqtimiz tamom yigitlar qoshiqni qo'ydik. Yigitlar siz shu xatli yetib yugurdingiz. Mana nishik o'ylaysiz? Nechun sizning soatlaringiz tushib ketdi ekan? Jilishindir. Menda shulay o'ylayman. Aydagiz bu yerga yaqinroq. Atugunda komanda tunda olmisha qarab turarlar, chunki shunaqta bek qiziq o'yin. Ham shulay turib, haligi turda bizning oltin birtiklar komandasi chingdi. Lekin Vildanning da bek ko'p topqir sovuti tushib ketganga biz Vildanlar komandasi kesh komandasina tag'in bir ball bergan bo'ldi. Biz o'yinimizni davom etamiz. Olg'a ketdik, komandalar yugurdik. Nihayat 3-turga kelib tashitdik. 27-sentyabrda 1986 yilda Cleveland shahrida bek ko'p bitirib shorlarni jiyalar. Ulda bo'lsa 1,5 million shorni jiyalar bir yerga ham ko'kka shirg'atilar. Lekin xotirishi nishikdir boshqacha o'yli ham kelib yo'qmi aliga rekordni qo'yargan. Lekin tirishqanlar bit. Demak, ana rekord tanasanda bo'ladi, shulay bit. Aliga turda bizning shor bilan beyli bo'lashaq. Sizning qaysidir o'yinda komandadan kimdir qatnashib qoldi. Kim qatnashmadi? Sikrib chiqalga biradim. Aha! Mana kimlar bizni qatnashmay qolgan. Siz ozgina meni bunda keligiz. Aqallan kishilar meni bunda kelib olsangiz-alar. Ham o'zingizning qo'llaringizni karjinka bo'lib tutib olasiz. Yetaklashingiz. Naq shulay, afarin. Sizning o'rinlar bo'ldi. Men sizga beram shorlar. Mana shunday g'adati bo'lmagan shorlar. Al birni. Men sizga 1-2 boshladik degashdan, siz shorlarni tez-tezgina qo'bortasiz. Menga qarab so'raysiz, bo'ldimi deb endi agarda men sizga bo'ldi, sen shoring tugal vaqtga hatli shunday tugal zo'rliqda bo'ldi, uni boshlasam bo'ladi deb sizga ishora beraman, ham siz yugurib ketasiz. Nechuk yugurasiz? Shorni qo'lig'iz bilan ita-ita bizning karjinarimizga solarga tegishsiz. Hazırmısınız? Aydagiz, uzoqqa so'zib turmaymiz. 3-2-1 ketdi, qabartamiz. Bizning shorlarimiz shortlar sababli olib bo'ldi. Jetdi. Shorlarimizni bek ko'p etib qabartib o'shanga shartlar bilan mumkinchiliklarda bor ekan. Hozir kelajakka esda qoldiramiz. Tishlar bilan buklilar. Neshikdir? Karjinga solarga. Bilasizmi narsa bo'ldi? Biz hozir kameralarimizni qaraymiz. Sizda ko'rdingizmi? Mana menda ko'rdim. Bizning aliga o'yinda jing'uchilar oltin birtiklar, ular birinchi karjinga to'pla soldilar. Qatlaymiz. Amina 4-turda kim jingani bilasin keladimi? Bizdan ayrilma, bek tezdan bilasin. Ketdik. Mana bizning so'nggi natija keltira turgan o'yinimizga kelib yetdik. Komandalar aytingizlar, sizga qaysi o'yin ko'proq yoqadi? Bizni yemoq kishini topib. Sizning komandaga Shorlar bilan. Nisha shorlar yoqadi. Siz bir tane jingildingiz. Biz jingilsak-da. Bek ko'ngilli. Bek ko'ngilli o'yin. Yoqadi endi sizga hali o'yin yaxshi. Mana sizga so'nggi o'yinimizda bek yoqar deb ishonib qolam. U bizning bo'lajak estafeta sizga anda komanda bilan yorishirga kerak bo'lajak. Men sizga mana bunda tumgakka bosiraman. Siz anda bosasiz. Men sizga vaqtni boshladik degashdan siz sikrib tushasiz. Siz 5 topqir eğilib turib bosirga tegishsiz.
Үзегезнең киләсе йөгерүче кешенең командаға 5-не бирәсез, һәм ул кеше нәкъ шулай йөгереп китә. Соңгы йөгереп килгән кеше миңа 5-не бирә. 5-не бирәнчек бирәчәк, миңа 5-не менә шулай дип 5-не бирәчәкмен. Мин вакытны туктатачакмын. Кемнең вакыты әзрәк була, шул җиңүче дип табылачак. Кем башлаячак әлеге уенны? Без Сезнең башлыйсыгыз килә. Сез каршы түгелме? Юк. Каршы булмасагыз, әйдәгез, кем беренче йөгерәчәк? Сиңа уңышлар телибез һәм 1 2 3 Мин вакытны куштым. Киттек. Саныйбыз 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 Рената! Әфәрин, менә бит куркып торам дигән идең. Камилә! 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 Камилә! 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 Әфәрин, бир 5-не. Карагы 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 Карагыз әле егетләр, без ничек сикереп кенә үтә барлык безнең күнекмәләрне һәм миңа 5 биргән. Әфәрин, вакытны туктаттым. Безнең вакытыбыз 1 минутта 10 секунд. Киләсе команда ничек йөгерер икән? Әйдәгез, кем беренче була сездән? Риназ була, әйдә. Икенче кем? Мин. Син буласың һәм син икенче. Димәк, әзерләндек. 1 2 3 киттек. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 Киттек. Карагыз әле ничек безнең Ринас! алып килә 5-не бирде. Ясиләйдә куркып торма, тиз генә сикер, вакытыгыз бара бит. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 Yazile! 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 Тизрәк командаң әзерләнде. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 Марсель. Язилә алҗаган ахрысы һәм вакытны сүндерергә әзерләнә. 1-5-не. Охо! Бер сүз дә әйтмәячәкмен. Бездән айрылмагыз. Әгәр дә кемнең җиңгәнен белергә теләсәгез, командалар, без киттек алга таба. Һәм безнең 4-нче турның нәтиҗәләренә карасак, бары тик 6 секундка гына генә алданрак килеп безнең энҗе бөртекләре җиңүче дип табылды. Инде 4 турга нәтиҗә ясасак, безнең көч командасы 1 2 3 Бәдән көч! уен вакытында барысы 1 очко, 1 балл җыйдылар. Энҗе бөртекләре Без энҗе бөртекләре, милли татар дөньясының кирәкле бизәкләре. уен вакытында 4 балл җыйдылар. Шулай итеп безнең әлеге уймак тапшыруның җиңүчеләре энҗе бөртекләре. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Сезгә инде моңсуламаска дип теләкләр теләп калабыз. Шуның белән уймак тапшыру ахырына да якынлашты. Сезнең белән мин Фириза булдым. Достым, син дә катнашасың киләме? Катнашасың килсә безгә яз, без сезне чакырырбыз. Шуның белән тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Пока-пока.